сводит с ума весенний ветер. Теплыми ночами ты на главный вопрос ответил. Школа за плечами, день воспоминаний полон. Все друзья с тобою, чувствуешь и знаешь, что у тебя за спиною. Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь сменила школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы, учителям мы дарим розы. Все-таки сложно ни год и ни два забыть. Знаешь, понимаешь, видишь, все, кто был с тобою, разбегутся друг от друга. Новый мир откроют, здесь даны учебники. Фото ты снимаешь, первые каникулы, ты по всем скучаешь. Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь сменила школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы, учителям мы дарим розы. Все-таки сложно ни год и ни два забыть. Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь сменила школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы, учителям мы дарим розы. И все-таки школа, мы будем тебя любить, мы будем тебя любить. Мы будем тебя любить, мы будем тебя любить. Мәктәп бакчасының шомыртлары, ак күлмәген кигән быелда. Шомырт чәчәкләрен биргән идең, кемнәр булды икән уенда? Мәктәп бакчасының шомыртлары, тәүге сөюләргә шаһитлар. Кайда калды, ник югалды икән шул кадәрле рәхәт минутлар? Мәктәп бакчасының шомыртлары, тәүге сөюләргә шаһитлар. Кайда калды, ник югалды икән шул кадәрле рәхәт минутлар? Şortlarına bol kırtırsın. Kamyon şortlatma vakitte siz kanallarını suyunu. Neyse fiyatılmadığım da. Ne şolay buldu bir deli diyen vakitte ne sizden şortlarını şeyler size özümle kengeşlerini görge çocuklara neyse. Günün ne diyen vakiti bulduğuna koramazsın. Gün bulut, tün bulut. Nena kare Dolup kabat yanarım. Məktəb bakçasının şomırtları, tәүге сөюләргә шаһитлар. Кайда калды, ник югалды икән шул кадәрле рәхәт минутлар? Мәктәп бакчасының шомыртлары, тәүге сөюләргә шаһитлар. Кайда калды, ник югалды икән шул кадәрле рәхәт минутлар? 1,
2 Polizei, 3, 4 Grenadier, 5, 6 alte Gags, 7 You're my heart, you're my soul. I keep it shining everywhere I go. You're my heart, you're my soul. I'll be holding you forever, stay with you together. Мәктәп бакчасының шымыртлары, җилләр искәч назлап чайкалды. Шымыртларым яшьлек елларыма, үткәннәргә мине кайтарды. Мәктәп бакчасының шымыртлары, тәүге сөюләргә шаһитлар. Кайда калды, ник югалды икән шул кадәрле рәхәт минутлар. Мәктәп бакчасының шымыртлары, тәүге сөюләргә шаһитлар. Кайда калды, ник югалды икән шул кадәрле рәхәт минутлар. Кайда калды, ник югалды икән шул кадәрле рәхәт минутлар. You're my heart, you're my heart. Yılның 1 сентябры. Хатırlaysызмы бу көнне? Ул көнне дә сез нәкъ бүгенгедәй әниләрегез белән кулга кул тотышып, өстегезгә энә җиптән генә төшкән өр-яңа форма киеп, нәни кулларыгызга чәчәк бәйләме тотып, тәүге тапкыр мәктәп бусагасын атлап кирдегез. Нинди бәхетле, шатлыклы, әйтеп бетергесез, куанычлы көн иде бу. Шул вакыттан соң 11 ел үтеп тә киткән. Бүген сезнең өчен соңгы кыңгырау яңгырый. Без инде сезне акыл туплаган, зур белемнәргә ия булган, олы тормыш юлына әзер егет һәм кызлар буларак каршы алабыз. Хис ташқыны бір күлә һәр тараф, канатланып күңел куана. Моңсу катыш истәлекле бу көн, килеп җитте, якты тантана. Еллар үткән, вакыт йомгагына чорналган бит күпме хатирә. Мәктәбем безнең эзләр калыр, яткәр булып тарих битендә. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар, мөхтәрәм укытучылар, кадерле әти-әниләр һәм укучылар. Добрый день всем, кто собрался на этом прекрасном празднике. Сегодня особенный день. Мы прощаемся с нашей любимой школой. И это наш праздник. Нәкъ менә бүгенге көн безнең өчен мәктәп белән хушлашу, киләчәккә, олы дөньяга зур адымнар ясаган мизгел булып күңелләргә уелыр. Бүген һәр кемнең күңелендә шатлык һәм шул ук вакытта дулкынлану хисләре, әле бик еракта булып тоелган, бүген килеп җитеп, безне чын барлык дөньяга алып кайта һәм киләчәккә тагын да матуррак хыяллар, зуррак максатлар куйга баскыч булып тора. Мы сегодня еще ярче осветим этот день своими чувствами ко всем присутствующим здесь, своими улыбками, молодостью и красотой, своим желанием скорее получить долгожданные аттестаты и покинуть родные стены школы. Но мы знаем, что еще не раз вернемся сюда.
где остаются волшебными мгновения нашей жизни. Хәзер бүгенге тантананы ачып җибәрү өчен сүзне гимназиябез директоры Касымов Васил Габдрахман улына бирәбез. Рәхим итегез. Hayırlı gün, hürmetli әтиәниләр, укытучылар, техник хезмәткәрләр һәм дә кадерле балалар. Без сезнең белән менә шундый матур көндә матур бәйрәмгә җыелдык. Соңгы кыңгырау бәйрәме. Күбез инде аны бөтенебез дә көттек, ел буе көттек, арып та киттек. Менә ул көн килеп тә җитте. Сезгә нинди теләктәр җиткерәсе килә? Инде мәктәп булсагызда, ничек тырышып укыган булсагыз, нинди фәннәрне яраткан булсагыз, нинди эшләргә уңышыга план корган булсагыз, барсы да тормышка арсын иде. Үзегезгә, әтиәниләрегезгә, күршеләрегезгә, гомумән илебезгә лаеклы гражданнар булып, файдалы кешеләр булып яшәсәгез иде. Без сезнең барыгызга да менә шушы алдагы тормыштагызда зур уңышлар теләп калабыз. Инде менә шушы җыелган форсаттан аерым әти-әниләргә, укучыларның әби-бабаларына аерым рәхмәт әйтәсе килә. Ни өчен? Чөнки менә карап торыгыз, бу бер көндә генә эшләнгән, киендереп чыгарган балалар түгел, эш түгел. Менә карагыз, 1нче класстан башлап 11нче класска кадәр укучыларның барсында әти-әниләре бик тырышып, үзләренең соңгы акчаларына дип әйтик инде булса да матур итеп киендереп, сотовыйлар алып бирә, компьютерлар алып бирә, үйләр салырга план кораймы. Балалар менә барса сезнең әтиләрегезнең, әниләрегезнең эше. Сезнең инде барыгызга да менә алга таба шушы әти-әниләрегезнең сезне тәрбияләүгә керткән өлешен онытмыйча, аларга кадер хөрмәт белән җавап кайтарсагыз иде. Әти-әниләргә барыгызга зур рәхмәт. Инде менә бүген генә түгел бит, 1нче класстан башлап мәктәпне ремонтлаганда, мәктәп ян участогында эшләгәндә без сезнең ярдәмне тоеп эшләдек. Аллага шөкер, барыбыз эшләребез әйбәт килеп чыкты. Инде укучыларга тагын бер теләк, менә бүген соңгы кыңгырау, берничә көннән имтиханнар башланып китә. Сау сәламәт булып, авыртмыйча матур гына экзаменнарны биреп чыгабыз бергән булса, сез борчылмагыз, бөтенесе әйбәт булачак, белемнәрегез бар. Ул уртача укучыга исәпләнгән имтиханнар. Мен сезгә барыгызга уңышлар теләп калам. Инде барыбыз да имтиханнар алып, соңгы саубулашу кичәсендә бергә тагын шулай очрашырга дигән өметтә калам. Бәйрәм белән барыгызда сәламәт булыгыз, иләргә, көннәргә тынычлык булсын. Бүгінгі бәйрәмімізге район хакимиятінен, мәгариф бүлігінен келген қонақтарымыз да бар. Сөзін ағаға берейік. Ольна Шатовна, рахмет етіңіз. Хәерле көн, хөрмәтле укучылар, әти-әниләр, килгән кунаклар. Бүген бик моңсу, дулкындырылгыч һәм шул вакытта бик күңелле бәйрәмнәрнең берсе соңгы кыңгырау бәйрәме. Әле кайчан гына мәктәп булсагасын атлап кергән булсагыз, бүген исә инде сез олы юлга басасыз. Үзем кайчандыр шушы мәктәптә белем алган идем. Сезгә карап, шушы көннәремә кире кайткан кебек булдым. Нәрсә әйтәсем килә, кадерле укучылар? Кайда барсагыз гына, кем генә булсагыз да, беренче чиратта районыбызны, белем биргән укытучыларыгызны онытмасагыз иде. Алда сезне зур сынау көтә. Имтиханнар бирү, үзегез теләгән уку йортына укырга керү. Сезгә иң беренче чиратта бәхет, эшегездә, алдагы имтиханнарыгызда уңышлар телим. Саулык, сәламәтлек. Ак юл сезгә, хөрмәтле укучылар. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Этот день мы долго ждали, мы о нем давно мечтали, наконец-то он для нас настал. Сердце
смеется, словно птица. Стали мокрыми ресницы, ведь сегодня наш прощальный бал. В нашей школе мы как дома, все до боли в ней знакомо, от входных дверей до щитака. Завтра в мир войдем мы новый, но вернемся в школу снова по команде школьного звонка. 10 лет назад строй наивных дошколят в школу первый раз пришел свой самый первый класс. И учителя нас учили от нуля, чтобы все мы среди мглы увидеть свет могли. Этот праздник уходящий и веселый, и щемящий, вспомнить с вами мы еще не раз. И теперь другие дети в школе лучше всех на свете соберутся осенью без нас. Замыкая круг, мы сплетем кольцо из рук. Это дружеский привет, теплом любви согрет. Это символ встреч, мы должны его сберечь, как удачи амулет на много-много лет. Этот день нам будет сниться, он для нас не повторится. Детство наше школьное прошло, но в сердцах мы поселили и навеки сохранили в школе наше нежное тепло. Замыкая круг, мы сплетем кольцо из рук. Это дружеский привет, теплом любви согрет. Этот символ встреч, мы должны его сберечь, как удачи амулет на много-много лет. Бьет нас жизненная сила, что наша школа заложила. Это наш надежный поплавок. Он нам в жизни пригодится, что с дороги нам не сбиться, ведь перед нами тысяча дорог. Замыкая круг, мы сплетем кольцо из рук. Это дружеский привет, теплом любви согрет. Этот символ встреч, мы должны его сберечь, как удачи амулет на много-много лет. Әтиәнием белән җитәкләшеп беренче мәртәбә мәктәп бусагасын атладым. Минем бу мавыктыргыч мәктәп дөньясына кереп чумасым килә башлады. Шунда бер күрүдә үз иткән, якын иткән һәм чын күңелдән яраткан кешебез, иң беренче укытучыбыз. Ул безнең белән бергә шатланды да, көенде дә, безнең язмыш өчен яшәде. Намуслы кешеләргә карата шәфкатьле, мәрхәмәтле булырга өйрәтте. Сүзне безне беренче тапкыр мәктәп бусагасына каршылап, безгә хәрефләрне танырга өйрәткән беренче укытучыларыбыз, хөрмәтле Илья Габдинуровна. Сүзне сезгә бирәбез.
Hayırlı gün, hürmetli шығарылыш сыйныф оқушылары, оқытушылар, әтиенилер. Сізні шын көңілімден мектепні тамамлауыңыз соңғы қыңғырау бейремі білен құтлым. Мектепні тамамлау, яңа тұрмыш жолы сойлау, her кімнің ғұмырында бола тұрған güzel мезгілдер. Сіз мектепте білім алдыңыз, ижади сәлетлеріңізді көрсеттіңіз. Өзіңіздің қорашларыңызды, фикірлеріңізді yoqlarga, туған жерімізді яратырға үйрендіңіз. Бұлар барысы да сіздің үшін тұрмыш сынауларын жеңіп шыққанда ердемшілер. Қойсығына өлкөде қызмет көрсетсеңіз де, мектепте оқыған дәуірде өзіңіз білен her вақыт бірге болған, сізні жеңерге үйреткен, жон жылысын берген оқытушыларына, әтиенилеріңіздің yüzüne қызылық кетермесіз деп ойлайм. Сізне her шоқ мектепте сыналған шын достық ұзатып барсын, ой қиялларыңыз, ұмтылышларыңыз шынға орсын. Ғилем туплау жеңіл түгіл, хаман олға барығыз. Нендей ұшырақ болса да, кіші болып қолығыз. Хайырлы yollar сізге болалар, оңышлар сізге. Рахмет. Hürmetli оқытушыларыбыз, sizге баршағызға шын көңілден ұлы рахметібізні білдіресібіз келе. Сізнің собыр болуығыз, тырышлылығыз, біздің желбәзек бошларыбызға ненде yol біле болса да білім топларға ұмтылуығыз, біздің үшін хасретләніп ешеуіңіз үшін sizге мың рахмет. Педагоги все прекрасны, каждый чем-то да хорош. Только лучше наш классный, не старайся, не найдешь. Под ваши бурные аплодисменты приглашаются те, кто, не жалея времени и сил, руководил своим классом. Наши любимые классные руководители Зульфия Хруматуловна, Гульгуна Эльдаровна, Алсура Авкатовна и Фензе Фаниловна. Дорогие наши классные руководители, мы хотим услышать от вас слова напутствия. Hem bizning шығарылыш sınıf оқушылары. Bugün sizning үшін де, әти әнилер үшін де, барыбыз үшін де зор бәйрәм, соңғы қоңырау бәйрәме. 11 ел узып та кеткен. Bizning инде менә җегетләребез һәм кызларыбыз бүген барлык белемнәрен топлап, укып үскән туган мәктәпләреннән ишеп китәргә әзерләнәләр. Чыгып китәсез сез дә балачактан киләчәккә карап. Киң дә булыр еллар, узын да. Адым сайын шотлар булыр анда, шотлар сайын булыр, бурылма. Шул юлларда обына қалсағыз, еш башығыз, түбен иймәгіз. Йығылып қалған жерден ғырур гына сіз тұрып та ките білігіз. Hürmetli шығарылыш сыйныф оқушылары, біз сыйныф жетекшілері, өзіміздің барлық әйтәсе келген сөздерімізді шиғыр юлларына салдық. Һәм әліге яңгырайшақ жырны бізден зор бүләк итеп қабыл етіңіз. Вот и выпускник ты, оп-оп-оп, доске уж не пойдешь ты, топ-топ-топ. Такая вот грустинка, но не давай слабинку, ищи свою тропинку, влево, вправо и вперед. Вот и выпускник ты, оп-оп-оп, доске уж не пойдешь ты, топ-топ-топ. Такая вот грустинка, но не давай слабинку, ищи свою тропинку, влево, вправо и вперед. Номер один, вы навсегда. В школе ждать мы всегда. Номер один в нашей судьбе. Мы вас узнаем даже в толпе. Уроки, роки, роки, будем очень скучать по вашей болтовне, тра-ля-ля, бла-бла-бла. Ходили мы в музей, театр и в кино, и тортом пили чай, но-но-но. Вот и выпускник ты, оп-оп-оп, в доске уж не пойдешь ты, топ-топ-топ. Такая вот грустинка, но не давай слабинку, ищи свою тропинку, влево, вправо и вперед. Вот и выпускник ты, оп-оп-оп, в доске уж не пойдешь ты, топ-топ-топ. Такая вот грустинка, но не давай слабинку, ищи свою тропинку, влево, вправо и вперед. Ай-яй-яй-яй, вот и выпускник ты, ой-ой-ой-ой, сильно не грусти ты, номер один, детка моя. На второй год оставим тебя. Уроки, тесты, стрессы, это все позади. Домашки, презентажки, но все же впереди. Не забывай друзей и всех учителей. От будущей разлуки все грустней. Вот и выпускник ты, оп-оп-оп. В доске уж не пойдешь ты, топ-топ-топ. Такая вот грустинка, но не давай слабинку, ищи свою тропинку, влево, вправо и вперед. Вот и выпускник ты, оп-оп-оп.
Emekleriniz için zor rahmet sizge. Yüzünüzge bir koşanda kızıllık getirmesine tırışırız. Odağı jırımızı rahmetimiz kabul ediniz. Kırıklar gibi okul bire bizge mizgiller Yıraklara jildiremiz tutalsız Aşık bizge yapıp ишikler Yılbaşında miniyle küte onlar Ögürürge girek bir varsına Ola kora bizne ola baruşa Tura yıldan deli kuşalına Mine muka duşam Stajike neşile Yine muka duşam Bilsizim koydavan Sesimi duyan duşam Bele bir uşem Aşam benim bele muka duşam Бывает мы со школьными друзьями С улыбкой вспоминая о былом Мы по-детски поступали с вами Как вы нас грели сердцем и умом Допев куплет, я вновь стою страдать Меня влечет мой маленький антракт Закрыв глаза, сижу за пятой партой Сердце льется с вашей песней в такт. Мои учителя, вы ветер паруса. Мои учителя, я ваши голоса. Вы те, с кем я когда-то начинал с нуля. Всегда со мной мои учителя. Мои учителя, вы ветер паруса. Мои учителя, я ваши голоса. Вы те, с кем я когда-то начинал с нуля. Всегда со мной мои учителя. Мои учителя, вы ветер паруса. Мои учителя, я ваши голоса. Вы те, с кем я когда-то начинал с нуля. Всегда со мной мои учителя. Мои учителя, Вы ветер паруса. мои учителя, Я ваши голоса. вы те, с кем я когда-то начинал с нуля. Всегда со мной мои учителя. Всегда со мной мои Шаян кыздай уйнап болынларда ромашкалар жейден бір кышал. Ялан аяк басып яр шитіне, кулын болғы миңа сабый шак.
Чәчәкләргә карап, уйга калдым. Нигә алар болай моңсулар? Шаян шишмәдән дә сорап куйдым. Кая ага икән бу сулар? Бала чагым, жәйге йомшак җилдәй, назар битләремнән назлап сөясең. Шаян гына хушлашасың үзең. Дәү булдың ич, китәм диясең. 11 лет, всего лишь миг, с точки зрения бесконечного. Школа, учитель, ученик. Эти понятия вечные. Йөгерек тулкыннардай ашыгасың, тукталмыйсың хәтта беразга. Ашыкмашы зинһар собый чагым, калчы әле тагын бер язга. Чәчәк тотып әле бүгенгедәй, килгән кебек сиңа мәктәбем. Инде менә сезгә укытучылар, сау булыгыз дип әйтәбез. Вот и пришла пора прощания. Звенит напутственный звонок. Мы скажем школа «До свидания». Всему свой час, всему свой срок. Моңаймагыз әле укытучылар. Сагынышып, сезгә килербез. Урау таулар, юллар кишеп, хәлләрегезне белербез. Укытучы якты кояш кебек, күңелемне назлап җылыта. Авыр чакта ярдәм кулы суза, сабыр сүзе белән юата. Хош мәктәбем, дуслар, остазларым, бала чагым, яшьлек, мәхәббәт. Барлык хисләр монда ихлас һәм чын, барысы өчен мең рәхмәт. Ну вот и все. Окончен школьный путь. Последний раз мы здесь с учителями. Мы понимаем, время не вернуть, но сердце остается рядом с вами. Que se mete por tu pena, lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieta, veneno. ¿Quién puede parar eso que al bailar descontrola tus caderas? Y ese fuego que quema por dentro y lento te convierte en fiera. I'm a fatto gentleman. Моңаймагыз сөйгән укытучылар, ияләнгән дуслар китә дип, сезне тагын безнең кебек яшьләр, матур дуслар сагынып көтә бит. Һәр көн иртән яңа көн туа, кояш нуры каплый үзәнне. Син бу дөньяга килгәнсең икән, бәхетле дип сана үзеңне.
Шыннан да, бізге алмашқа оңға достар келе, һәм бүгін алар беріде. Сөзні бірінші сыйныф оқушыларына берейік. Siz taralgaç mektep boş bulam. Terezeler korar. Kıngırav şığında manlı soğuş. Sol bu mektep жите хушлашу. У каждого из вас живут воспоминания, как в школу много лет ходили дружно вы. Но вот настал тот миг прощания, еще один звонок и расстаемся мы. Ылы юлға сізні затабыз, тілекlerini юлап изгісін, сізден келсін шатлықлы хабарлар. Оқушы ол мектеп кізгісі. Тут у нас столпотворение. Что за праздник здесь, дружок? Никакого нет сомнения, здесь последний ваш звонок. Туған мектепні сіз ұнытмаңыз, ол білімнің тәугі бишігі. Сізні мектеп қаршы алыр, әр шақ ашықаның ішігі. Подросли, похорошели, подобрались вы ума, и с любимой нашей школой расставаться вам пора. Пожелаем вам успехов на пятерке сдать ЕГЭ и родную нашу школу прославляйте вы везде. Барыр юлларыгыз якты булсын, гел кояшлы килер көнегез, хыялларны тормышка ашырып, белем үрләренә менегез, һәр шак кеше була белегез. Старшеклассники родные, наставлений больше нет. Принимайте поздравления, первый класс вам шлет привет. Bir yoqdan ikki farishtaday tillab sening har bir so'zingni qo'yg'irtishan aytsang eng tursa eng zo'r baxt shu bitingda. Бүгінгі бәйремдә иң якын кешеләребез, әти-әниләребез дә бар. Алар безгә тормыш бүләк иткән, безне назлап, кадерләп, тәрбияләп үстергән шәхесләр. Аларның ныклы ышанышы безнең яңадан яңа үрләргә илтә. Барысы өчен дә зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле әти-әниләр. Олы тормыш юлына чыгар алдыннан улларыгыз һәм кызларыгызга хәер-фатихагызны бирсәгез иде. Мактауларга лайык укытучы, ул бит безгә белем бирүче, белем шишмәсенең күзе бит ул, зиһеннәргә аңнар торучы. Хөрмәтле барлык укытучыларыбыз, мәктәптә эшләүче хезмәткәрләр, кадерле балаларыбыз, әти-әниләр, килгән кунаклар. Менә 11 ел буе белем алган икенче йортыбызга әйләнгән гимназиябызны калдырып, олы тормыш юлына кузгалыр көннәрдә җитте. Мин бүген шушы гимназиядан 3нче баламны соңгы кыңгырау бәйрәменә килдем. Бу мәктәп минем өчен кадерле bir тарих сыман. Минем нәселдә бик күп укытучылар чыккан. Әниемнең 2 кыз туганы, Мәликә һәм Әминә Минмулла кызлары. Озак еллар мәктәп директоры булган җизнәбез Хаким абый Гали улы ветеран укытучылар. Шушы мәктәптә гомерләре буе белем бирделәр. Үзем дә гимназия белән 20 ел буе элемтәдә торып, яхшы яктан гына бәя бирәсем килә. Көчле белемле, дөрес тәрбия биреп укыткан укытучыларга зур хөрмәт нәтиҗәсе булып, 2 баламның бүгенге көндә педагоглар булуы да раслый. Үземнең дә зур сәрдек мәктәбен бетерүемә 40 еллап гомер узды. Ул елларда китап, язучылар безнең өчен иң кадерле нәрсәләр булып, шушы гимназияда бик еш-тире язучылар белән очрашулар була иде. Авыл мәктәбеннән килеп, шул очрашуларга катнашу бәхете миңа да эләкте. Мәктәптә узган әти-әниләр җыелышына килеп утыруга, шул яшьлек еллары, мәктәп елларында барып кайтам. Үземне укыткан укытучыларымның, сыйныфташларымның күз карашлары, шул укытучыларның, сыйныфташларның күз карашлары шул 10 ел эчендә узган кадерле
Күңелле чаралар минем йөрәгемдә. Бүгенге көндә дә иң якын дусларым, сердәшләрем, сыйныфташларым. Һәр очрашуны көтеп алып күрешәбез, исәннәр белән сөйләшәбез, вафат булганнарга дуга кылабыз. Арабызда бик күп зур дәрәҗәгә ирешкән табиблар, укытучылар, авыл хезмәткәрләре бар. Ләкин без нинди генә булсак та сыйныфташлар. Сезгә дә кадерле балалар, әйтәсе килгән сүзем шул. Бер-берегезне саклагыз, якын дус булыгыз. Еллар узар, сез дә укып зур кешеләр булырсыз. Укыткан укытучыларыгызның да бәлки сездән ярдәм сорап килер. Белемнәрегезнең нык, яхшы профессиялы, дәрәҗәле кеше булуыгызда әти-әнигез белән бер рәттән бүтән көчләрен, энергияларын, белемнәрен биреп биргән шушы укытучылар икәнен онытмагыз. Yıllar тыныш булып, барлык сынауларны яхшы биреп, теләгән теләкләрегезгә ирешегез. Сәламәт, бәхетле булыгыз. Гимназиябызга алга табада зур дәрәҗәләр, уңышлар, малтур коллектив булып эшләүләрен телибез. Барлык әти-әниләр исеменнән үземнең бик зур рәхмәтемне белдерәм. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мөхтәрәм җәмәгать, без бүген шуннан да бик әһәмиятле чарага җыелдык. Соңгы кыңгырау бәйрәме ул нәрсәне аңлата. Ул кешенең бала чак чоры тамамланып, олылар тормышына аяк басу. Димәк, шушы имтиханнар бирелгәннән соң, мәктәпне тамамлаганнан соң, безнең балаларыбыз инде олы тормышка аяк басачак, балачак чоры тамамланачак. Шушы тормышта нинди генә уңышка ирешсәк тә, шушы уңышка ирешү безгә сәбәпче булган, ярдәм иткән кешеләргә рәхмәт җиткерәсе килә. Бүгенге көндә инде иң зур рәхмәтебезне җиткерәсе килә мугалимнәргә, безнең балаларыбызны укыткан укытучыларга. Дөрестән дә укытучы хезмәте ул бик авыр хезмәт, ул һөнәри осталыкны гына түгел, бик зур җаваплылык хисен, шулай ук хикмәт белән сабырлыкны таләп итә торган улы зур эштер. Шул уңайдан инде бөтен әти-әниләр исеменнән зур рәхмәтебезне белдерәсе килә безнең менә кызыбыз укыган 11 А сыйныфы җитәкчесе Демиева Зульфия Хөрмәтулла кызына. Ул шын педагог, бик сәләтле, кешелекле, һәм дә сабыр, һәм дә һәр укучыны үз баласыдай күреп, гел ярдәм итәргә тырышты. Һәм инде шушы ниндидер авыррак хәл булса да, бөтен инде тырышлыгын куеп, җаваплы хисе белән карап, үзенең инде менә шушы сыйныф җитәкчесе вазифасын бик тырышып башкарды. Шуның өчен сезгә Зульфия Хөрмәтуллина Аллаһы рәхмәте булсын. Әлбәттә инде менә шушы мәктәп дигән гаиләнең башлыгы булган. Шушы инде озак еллар дәвамында шушы мәктәпне җитәкләгән хөрмәтле директорыбыз Васил Габдрахмануллина да ихлас күңелдән олы рәхмәтебезне белдерәсе килә. Инде балаларга мөрәҗәгать итеп шуны әйтәсем килә, менә шушы 11 ел дәвамында сезнең белән бергә әти-әниләрегез булды. Алар балам укысын, балам билем алсын, укымышлы булсын, шын тәрбияле кеше булсын дип тырыштылар. Һәм инде шушы 11 ел дәвамында сезнең белән бергә булып, сезнең өчен кайгырдылар, сезнең уңышка сөенделәр, сез нидә проблемалар килеп чыкса борчылдылар. Һәм инде әлбәттә аларның да сезнең менә шушы көнгә килеп ирешүгезгә өлеше бик зур. Шуңа күрә киләчәктә әти-әниләрегезне дә, укытучыларыгызны да онытмассыз. Инде мәктәп еллары тамамлангач, инде әйткәнемчә олы тормыш башланачак, олылар тормышы башланачак. Шушы олылар тормышында инде сезне Аллаһ Тәгалә ярдәменнән ташламасын. Инде тормыш булгач төрле хәлләр була. Инде сезгә авыр вакытларда инде сабыр булып, шын кеше булып калырга насыйп булсын. Инде нинди генә һөнәр сайламасагыз да,
эшкә урнаштагыз да, укырга кирсәгез дә, иң мөһиме кеше булып калыгыз. Шын кеше булып калыгыз. Инде Аллаһ Тәала ярдәменнән ташламасын сезне. Йыллары бергә уку дәврендә бик якын дусларга әйләнгән сыйныфташлар белән кадерле. Йыллар ошасын алган дуслыгыбыз дәвамлы булыр, тагын да ныгыр. Без очрашкач томшыгына салып, шатлык ташыр сыман асыл кышлар, бер-беребезне югалтмыйча яшик, онытмыйча яшик әле дуслар. Укытучым, эшең җиңел түгел, мәшәкатьле синең язмышың, һәр баланың чиста күңеленә савасың син белем, табышың. Сезгә булган рәхмәт хисен әгәр бергә җисаң нурлар бөркелер, укытучы тора күз алдында һәр шал чәче үзе бер гомер. Хөрмәтле укытучылар, барлык кешегезне биреп, безгә тирән белем бирүгез, имтиханнарга, күп төрле бәйге, олимпиадаларга әзерләүгез өчен ихлас күңелебездән зур рәхмәт сезгә. Иң олы рәхмәтләребезне һәр чак янәшәбездә булган, шатлыклы җиңүләребезне дә, җиңү ачуларында безнең белән бергә бүлешкән, авыр чакта ярдәм кулын сузган, мактап безне үсендергән укытучыларыбызга җиткерәбез. Сезнең барыгызга да киләчәктә дә уңышлар юлдаш булсын. Алдагы чыгышыбызны сезгә багышлыйбыз. Қараңғы бөлмәдә оятын салмады, сөйем дип әйтергә юк сүзләр калмады. Бирергә яктылык шәм уты тырыша, сүрелгән хисләрне кабызмас ялгыша. Кулыңны билемә куй, җылысын сулышының той, сүнде күгемдә матур татлы сөю. Қалсын күңелдә безнең соңгы бию. Кулыңны билемә куй, җылысын сулышның той, сүнде күгемдә матур татлы сөю. Қалсын күңелдә безнең соңгы бию. Сайлады яшерек, сөяргә ятлармы? Син яраткан гөлнең исемен ятлармы? Бир миңа 5 минут, ашыкмый карарга, хәтердә күзләрең мәңгегә сакларга. Кулыңны иңемә куй, җылысын сулышның той, сүнде күгемдә матур татлы сөю. Қалсын күңелдә безнең соңгы бию. Кулыңны иңемә куй, җылысын сулышның той, сүнде күгемдә матур татлы сөю. Қалсын күңелдә безнең соңгы бию. Сүнде күгемдә матур татлы сөю. Қалсын күңелдә безнең соңгы бию. Кулыңны билемә куй, җылысын сулышның той, сүнде күгемдә матур татлы сөю. Қалсын күңелдә безнең соңгы бию.
Мәктәп еллары. Рәхәттә, куанышлы да, вайымсыз да, тынгысыз да мәктәп еллары. Моның шулай икәнен, бары тик мәктәпне тәмамлар шок җиткәч, туган яктан аерылып, белем алган мәктәбеңнән читкә киткәч кенә аңлыйсың. Мәктәп еллары һәр кеше тормышында зур урын алып тора. Чөнки ул еллар балачак еллары. Балачакны әле бер кемнең дә читләтеп үтә алганы юк. Хәерле юл сезгә, кадерле укучыларым. Галәмдәге якты йолдызлар кебек, мәңге балкыгыз. 11 ел уку дәверендә сез меңнәрчә кыңгырау тавышын ишеттегез. Бүген яңгыраячак соңгы кыңгырау сезнең күңелләрегездә мәңге саклансын, якты киләчәккә чакырсын. Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь и мира школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы, учителям дарим розы. И все так несложно, ни год и ни два забыть. Знаешь, понимаешь, видишь, все, кто был с тобою, разбегутся друг от друга. Новый мир откроют, все даны в учебники. Вот а ты снимаешь первые каникулы, ты по всем скучаешь. Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь и школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы, учителям дарим розы. И все так несложно, ни год и ни два забыть.
Sunday школа. Мы будем тебя любить, мы будем тебя любить, мы будем тебя любить, мы будем тебя любить. Шешек тутып, әле бүген генә килгән кебек сиңа мәктәбем. Инде менә сезгә барыгызга сау булыгыз дип әйтәмен. Моңаймагыз әле, укытучылар. Сагынып сезгә килербез. Озын еллар үтеп онытмыйча, сезнең хәлегезне белербез. Я ща отдыхаю, я так богата, я это не скрываю. Все мои подруги за собой не замечают, они видят мои шмотки и тупо повторяют. Пусть не забывают, тут королева, я раскидываю бабки направо и налево. Это моя манера, жена миллионера, мне платят за конфеты, я читаю под фанеру. Эти сумку мне муж купил, эти ролики муж купил, кольцо с бриллиантами муж купил, муж купил, мне муж купил. Не завожу подруг на за деньги, да. Его снег сияет светом, черные глаза. Чыгарылыр сыйныф укучылары. Хөрмәтле әтиәниләр һәм килгән кунаклар. Бүгенге безнең соңгы кыңгырау бәйрәме ахырга якынлашты. Без инде чыгарылыр сыйныф укучыларына бары тик ак юллар телибез. Сез һәр вакытта да бәхетле булыгыз һәм бер вакытта да үзегезнең мәктәбегезне,
Һәм инде укыткан укытышларыгызны бер вакытта да онытмагыз. Хәерле юллар сезгә, безнең хөрмәтле укытучыларыбыз. Барлык килгән кунакларга зур рәхмәт. И повзрослели мы чуть-чуть, а так хотелось детским взглядом на школу нам еще взглянуть. Школа, школа, двери распахни. Школа, школа, уроки перемены. Школа, школа, учителю доски и твоей любовью мы согреты. Школа, школа, двери распахни. Школа, школа, уроки перемены. Школа, школа, учителю доски и твоей любовью мы согреты. Мы входим в классы ежедневно. Родная парта, стул, тетрадь. Английский, русский, рисование. Смогли вы много рассказать. Мы с вами пели и читали. Играя, выучили нас. Спасибо, школа дорогая, ведь все науки — это класс. Школа, школа, двери распахни. Школа, школа, уроки перемены. Школа, школа, учителю доски и твоей любовью мы согреты. Школа, школа, двери распахни. Школа, школа, уроки перемены. Школа, школа, учителю доски и твоей любовью мы согреты. Школа, школа, двери распахни. Школа, школа, уроки перемены. Школа, школа, учителю доски и твоей любовью мы согреты.